4 августта чыккан Маяк газетасына видео күзәтү. Берген вәгъдәләрегез гомерлек булсын. Узган атнада шәһәребезнең никахлашу сараенда тантаналы рәвештә Раилә һәм Разил Абдуллиналарның никахларын теркәделәр. Зәңгәр биретлылар бәйрәм итте. Шәһәрнең җиңү паркында һава десант гаскәрләре көне уңаеннан тантаналы чара үтте. Азнакай данын еракка танытты. Мөгезле эре терлекләрне ясалма орлыкландыру буенча технологларның республика конкурсында якташыбыз Илнур Төхвәтуллин быел да җиңү яулады. Сәпәй Кәмит көлдерде дә, җырлатты да, биетте дә. Сәпәй авылында Рима һәм Шамил Абдрахмановлар капка төбендә урам бәйрәме узды. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсенең 3 августка булган оператив мәгълүматлары, төбәк демография программасының чаралар планы, 1 августтан яңа закон таләпләр укымышлы нәсел дәвамчысы хакында, августта башкарылачак бакча эшләре, азнакайларның җәйге ял тәэсирләре, әлеге һәм башка бик күп материаллар бары тик Маякның бүгенге җомга саныннан укып белә аласыз.